عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها. Гайша радıyallahu anhu Allah'tan razı olsun Gayşa'dan haber ettiler. Bir vakit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ayta. İnnehu men uğdiye hazzahu minel rifqi fekad uğdiye hazzahu min hayri dünya vel ahire. Şınlıkta eğer birer kişiye yumuşaklık verilse bu kişiye ahiret turmuşu yaxşılığından da bu dünya turmuşu yaxşılığından da köp ülüş verilgen. Vasiletur rahim ve husnul huluk ve husnul civar yağmurani diyara ve yazidani fil a'mar. Şulay туганлык җибеннәге ту. Күркәм хылык һәм күршеләргә карата яхшы мөгамәләдә булу авыл шәһәрләрне җанландыра һәм яшәү гомерен арттыра. Бу хадистә Пәйгамбәребезнең хатыны Гайшәгә гомумән өммәтенә васыяте. Йомшаклык, ягъни Пәйгамбәребез васыят итеп әйтте, беренче нәрсә йомшаклык диде. Кайда гына йомшаклык булмасын, ул аны бар тик бизи генә. Һәм инде киресенчә кайда гына йомшаклык булмасын, ягъни булмаса инде киресенчә кайда гына катылык булмасын, ул аны ямьсезлек генә. Икенчесе туганлык җибе. Туганлык җипләрен ныгыткан кешегә Раббыбыз Аллаһ узын гомер, дөнья байлыгы һәм ахиратта әҗр, савап вәгъдә итте. Өченчесе күркәм хылык. Күркәм хылык барлык хәерлелекнең асылы булып тора дидек. Һәм инде дүртенчесе, ахыргысы күрше хакы. Күршенең хакы бик зур. Шуңа күрә күршегә карата нинди яхшылык эшли аласың, эшлә. Сүз белән булсын ул, гамәл белән булсынмы, гомумән нинди яхшылык эшли аласың күршеңә карата, нинди игелек эшли аласың, моны эшләргә кирәк. Һәм хадисның ахырында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу гамәлләр гомерне арттыра диде. Яшәү гомерен арттыра, ягъни Аллаһ сиңа тәүфик биреп, гомереңә бәрәкәт бирәчәк. Сине тур юлдан абырачак. Хәтта гомерең кыска булса да, яхшы гамәлләрең күп булачак. Һәм бу барысы да шушы без санап үткән, ягъни Пәйгамбәрбез санап үткән 4 гамәлнең нәтиҗәсе булып тора.